Шушы көннәрдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында «Гаилә тарихы» театрының яше юк дип исемләнгән гаилә һәм мәктәп театрларының 2 республика фестиваль конкурсының сайлап алу турлары башланып китте. Бу турыда актуаль әңгәмә сәхифәсендә Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева таныштырыр. Зөлфия ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Узган елдагы фестиваль бәйгегә 100-гә якын гариза килгән иде. Инде быел да менә бу саннар шатландырырлыкмы? Аллага шөкер, бу фестивальгә кызыксыну тагы да күбрәк уянды дисәң дә дөрес булыр. Былтыр да 100-гә якын гариза иде, быел да нәкъ шулай. Бу мәктәп театрларын һәм гаилә театрларын берләштергән фестиваль 2нче ел уза. Кәрим Тинчурин исемендәге дәүләт драма һәм комедия театры инициативасы белән барлыкка килде бу фестиваль һәм Мәгариф министрлыгы, фән министрлыгы белән һәм Татарстанның мәдәният министрлыгы белән берлектә эшләп килә. Һәм инде Алла бирса, менә шушы көннәрдә без жюри әгъзалары балалар алып килгән эшләрне карыйбыз. Театр гөжләп тора, кырмыска оясы кебек. Балалар фойеда да, музей бүлмәсендә дә, сәхнәдә дә кайда гына юк, матур итеп безнең классик әсәрләрен күрсәтеп, башка авторларны күрсәтеп, безгә үзләренең иҗатларын күрсәтәләр. Һәм 8 ноябрь көнне гала концерт булачак, йомгаклау кичәсе. Мәктәп театрлары дигәндә бу инде гадәти күренеш. Ә менә гаилә театрларына килгәндә күп малар. Беләсезме, әлбәттә, мәктәп театрлары гына дип игълан итсәк, ул гаризалар бик күп, мәктәпләр күп булу сәбәпле. Ә гаилә театрлары гаризалары әз генә кимрәк. Әмма дә ләкин Рәсәйдә гаилә елы игълан ителгән, шуңа күрә бу гаилә театрлары алар да кимен куймыйлар, бик матур әсәрләр, матур эш алып киләләр. Һәм инде менә бу әлеге сезнең фестиваль бәйге гаилә театрларын тагын да күбәйтеп җибәрүгә этәргеч тә булырга мөмкин. Әлбәттә, без шуның өчен тырышабыз да. Гомумән алганда, бу фестивальнең максаты нәрсәдән? Талантлы татар яшьләрен табып, аларны күреп, аларындагы үсешләрендә ярдәм итү, гражданлык һәм патриотик хисләр уяту, өлкәннәрдә һәм балаларда менә безнең тарихи, мәдәни мираска якынайту аларны һәм татар теленә хөрмәт уятуга юнәлтелгән бу фестиваль һәм без ул максатны горурлык белән башкарабыз дип әйтер идем. Бу фестивальнең нәтиҗәсе һәм иң зур бүләк без Тинчурин театры үзенең канат астына ала. Шушы бәйгедә җиңгән коллективны. Фестиваль дәвамлы булсын, һәм инде безнең зур артистлар гына түгел, башлап менә бу елда торучы артистлар да тамашачыны шулай ук шатландырып торсын үзенең матур-матур спектакльләр, премьералар белән. Амин. Бик зур рәхмәт.